Orda bilen bu Kozan'ına tugul Kazakistan'da kızıksına hem bik ciddi ilene Avrupa valimleri de işleyip bu meselede durganına tartu baraklık Altın Orda mirası kimnin mirası? Татар халкы Алтын Урда вакытында нәк менә татар халкы буларак формалаша. Алтын Урдадан соң безнең этногенезыбызда бүтән беркем дә катнашмый. Безнең этногенезыбыз Алтын Урда вакытында катнаша. Алтын Урданың төп үзәк территорияларында татар халкы барлыкка килә. Менә ничек әйтсәк тә, аның периферияларында башка халыклар да формалаша, контакт зоналарда әйтик, уграфин халыклары, удмуртлар, башка халыкларда Алтын Урда вакытында контакт зоналар дип әйтәбез, ул вакытта формалаша. Шул ук вакытта Алтын Урданың көнчыгыш өлешендә дә контакт зона, ул инде бердәм Төрки дөнья, Түркистан дип соңыннан билгеле. Анда да яңа халыклар формалаша. Шул ук Көнбатыш Сибир ягыннан киткән үзбәкләрнең бер өлеше һәм алар анда яңа бер милләт формалаштыралар. Шул ук очракта казахлар, yani башка халыклар. Менә бу периферияларында бу халыкларда катнаша һәм алар да ул да аларның тарихлары. Әмма Алтын Урданың үзәге, үзәк җирләре, үзәк дәүләт системасы, шәһәрләре, алар бөтенесе безнең татар дөньясыныкы һәм киләчәктә татар ханлыклары булып формалашкан дәүләтләрнең һәм без турыдан-турыда әлбәттә инде безнең улы Мөхәммәд хан соңгы бердәм Алтын Урданың ханы һәм беренче Казан ханы.